Аттан, өлгір. Өлгірем. Арадым деп, мен олысы болма. Не оламайым, не оламайым. Нәрсе? Шундай биіккемі? Ой, апа. Ол бит бізге шөппе түгел. Ярай бар. Тек, ұзақ тұрма. Қайтып та жетесі бар. Қараңғыға түсті. Ой, апай, қорқақ сен апай, қорқақ. Бірді көргеште қолтырап түштің. Әлде ярай мен болдым янымда. Ой, мен сіз нешлер едік сене. Ой, қорқақ. Яра, сен мені мұнда кеп еді, мен қазір келем. Ой, қазір. Bilmeyim, kurganım yok. Hop, benim de. Senin şekillerden kurganım yok. İsmin ne çıktı? Nasılım? Hude. İsmim Charlie. Charlie? Evet, ismi şulayda bulamam ne? Sen ne gelsin şulayı? Böyle kayıp. Benim hocam zuh etlerini yaratmayı. Ben buna bulanır. Et tavuğu işittim. Bülent tavuğu. Bilen ben ona. Den diyor. Dokku. Nasılım ne? Onlar divanlar yapmayı. Üyde mi? Üyde. Civanın işi kalkına çıkartılmaz harbi. Ya onlar üyde. Nişliler ikensin. Vay. Bilmeyim. Менімше бұл спектакль балаларға бик қызықлы болды деп ойлаймын, чөнки бұл шундай юмористикта, қайсыдыр яклардан ничек дип әйтим, әдәпле спектакль, күп әйберләрне
Көп әйберләргә күзне ача торган спектакль булды бу. Балаларга бик ошады дип уйлыйм мин. Спектакль барышында кызыклы ситуациялар булды. Менә соңгы выходта мин анда кашынып чыгам. Мин беренче, икенче спектакльләрдә алай итеп кашынып чыкмадым. Просто гына чыккан идем. Өченчесендә кашынып чыктым. Ул минем партнерларыма неожиданно булды. Алар бетләгән диделәр. Яннары главный герой Акбай кит моннан янымнан диде. Һәм мин көлеп җибәрдем. Ачкындым инде мин. Башымны идем дә көлдем дә. Мин бетләдем, ләкин мин монча кәрәшәкмен дип әйтеп куйдым инде. Кызык булды шундый. Неожиданно булды. Бу елгы ел мин яңа актриса буларак минем 2 ролем булды. Үземнеке Болан спектаклендә Азия роле һәм менә монда Тәмле тамак роле. Шул рольләр белән бик истә калды бу ел һәм мин монарга бик тә шатман. Һәм рәхмәтлемен театрыма шундый рольләр бүләк иткән өчен. Тәмле тамак персонажы үземә бик ошады. Беренче вакытларда ул шундый хитрый бит инде. Һәм күбесе "Фу, ты такая противная" дип куйдылар. Үземә күңелем төште инде беренче мәлләрдә. Аннары инде үзем дә ул сүзләрдән көлә башладым. Бик ошады. Авыр яклары булмады дип тә әйтә алам инде. Хәйләкәрне уйнарга кызык бит ул. Кыш бабайдан яңа 2023 елда яңа рольләр көтәм, гастрольләр көтәм, кызыклы эшләр көтәм, яңа проектлар көтәм. Күбрәк кунакларны кабул итәргә. Чөнки бездә озын артистлар юк, шуңа күрә. Мәктәп белән театрның менә безнең Малый залда Ходит Такташка, Фатих Кәримгә һәм Хәсән Туфанга спектакльләр куелды, биографический инде. Менә шуңа күрә балаларны заинтересовать итү өчен бик кулай усул дип уйлыйм инде мин. Ишек һәм театраль сезонда ачыла бит инде ул. Ишектә ачыла. Дөресен әйткәндә, Акбай персонажы ошады әлбәттә. Теге ни өчен? Чөнки Акбай ул гади, тәртипле, менә авыл балалары үсә бит инде, алар теге тәртипле була, ихтирамлы, мәрхәмәтле. Акбай да үз эшенә тугры, теге шәһәргә китеп, ул белә, күрә аның икәнен түгел икәнен. Шулай ук спектакльдә дуслык вакыйгалары да сынала инде. Акбай теге тамашачыларны, бәләкәй нәниләребезне дус булырга, бер-береңә ярдәм итәргә, менә шулай итеп, шул ягыннан әйбәт, шуны өйрәтә инде. Юк, авыр түгел. Онытылып калмадымы? Юк, беренче курсның беренче семестры искә төште инде. Наблюдение за животными. Без анда хайваннарны күрсәтә идек. Шуны искә төшердек тә. Безнең үткән әйбер ул. Шуңа күрә авыр булмады. Яшь йөрәкләр Фатхи Бурнашның анда мин төп рольдә уйныйм инде. Хайретдинне. Акбайны да шутласаң була. Бабайдан диңгезгә путевка. Плау. Плиточный шоколад. Хабибуллин Ислам Рамирович. Мен икенче гимназиядә, беренче Б-да. Сиңа бу спектакль ошадымы? Әйе, Бигрәк тә кайсы персонаж ошады сиңа? Анда бит инде Акбай бар, Тәмле тамак бар. Акбай. Акбай ошады, әйме? Ни өчен Акбай ошады, әйе? Чөнки ул анда көрәште. Көрәшкән өчен ошады, әйе. Менә бит инде тиздән Кыш бабай киләчәк, әйме? Әйе. Кыш бабай. Син Кыш бабайдан нәрсә көтәсең? Нинди бүләк сорадың? Электровикторина. Минем исемем Камила. Бу спектакль сиңа ошадымы? Әйе, бик ошады. Мине бульдога роли ошады. Benim ismim Safiye. Min ikinci gimnaziyada 4. sınıfında okuyum. Bugünkü spektakl meye bik ошады. Akbay rolü bik ошады. Elbet юмор. Кыю. Балтыр булмаймы? Әйе.